Дуңғыз, сасы күзен, ну илеге сиңа бүгін. Нәселегез белән булышлар битсез. Бер жүнле туганың юк. Әтрәгәләм шөп сәләм. Үзеңнән дә бер файда юк. Көне буе гаражда казынасың. Кушканны эшләмисең. Дип, ирен сүгүче Фәридә аска карап бер сүз дәшми торган иренең башыннан куян бүрген бәреп төшерде. Хатыны еш тукмый дип сөйлиләр. Алай да булай икән тормышта. Каршы йортта яши бу пар. Фәридә ирен һәрчак кимсетә. Кеше ишетер, иреме оят булыр дип тә тормый, киресенчә, үзенең җәберләвеннән аеруча тәм таба, рәхәтлек кичерә кебек тоела. Менә, күрегез, кем баш гаиләдә. Бөкләп табан астына тыгам мин аны имеш. Ә ире гел башын иеп, Фәридәсе ни әйтсә шуңа риза булып яши бирә. Тик булай яшәүчеләрдә бер чак баш күтәрә икән, ничә еллар түзеп яшәгән, ачуын эшкә җыеп барган подкаблучник кушаматлы ирнең дә түземе төкәнгән. Кичә Фәридәне скорый белән чаллы бүлнисенә алып киткәннәр. Кабыргалары сынган, башы ярылган, кеше ышанмаслык хәл, ире кыйнаган. Күрше-тирә аптырап баш чайкады. Давила мужика диделәр. Әрсезлек, юкка рәнҗетү, җәберләү теләсә кемне агрессияга этәрә ала. Хәтта бик йомшак күңелле, конфликтсыз, юаш кешеләрне дә. Шул җәһәттән бер вакыйга искә төште. Группабызда армияга китеп укуы үзелгән, кайткач безнең ише бала-чага белән аны дәвам итүче егетебез бар иде. Сафин Радик. Яхшы күңелле, ярдәмчел, тик шул кадәр юаш иде үзе. Юкка да кызара, дәрестә әзерләнсә дә җавап бирә алмый изалана. Кызлар эндәшсә тирләп чыга, каушый иде. Киемнәре чиста булса да иске, гел бер кыршылы беткән кәчтүм киеп йөрде. Кайберәүләр аның кыяфәтеннән, юашлыгыннан каһкаһәләп көлә, кимсетә иделәр. Бигрәк тә шәһәр кызлары каныктылар егеткә. Радик, синең кызлар кочканың бармы? Әйдә, свиданкага. Уялмаска өйрәтәбез. Сиңа ничек ошый? Икәүдән икәүме? Әллә группавоймы? Дип оятсыз тәкъдимнәр аталар иде. Радикның артында утырган ике кыз берсендә «Мин сосы кәҗә тәкәсе» дип язылган кәгазьне Радикның пиджагына ябыштырганнар. Ул шул килеш ашханәгә төшкән, аудиторияларда утырган, кайсыдыр берсе язуны умырып алганчы үзе артыннан шаркылдап көлеп калган студентларның кыланмышына түзеп йөргән. Менәүәрә үзе авыл кызы иде, тик шәһәрнекеләр янында уаланды. Үзен башкалардан өстен күрсәтергә теләве көчсезләрне кимсетүгә әйләнеп кала иде. Җавап кайтара алмаганнарга төрттерергә, мыскыл итәргә, бәйләнергә җай эзләп торды ул. Иң каты һөҗүм Радикка эләкте. Оксана, Маша исемле алабуга кызлары белән Менәүәрә бу юаш егетне гел кыерсыттылар. Кабахәт сүзләр, нахак бәлә ягу, юктан низах ясап төрткәләү дисеңме, бар да булды. Радикны яклап, аның йомшаклыгына ачу килеп, шәһәр кызлары белән сугышканыбыз да булды. Ярдәм тимәде. Чөнки үзен яклый белүен күрсәтүче адымны кеше бары үзе ясый ала. Башкалар якларга калса, аның мөшкел хәле тагын да мескенләнә. Утыры Радикны эт котырткан кебек ирештерә башладылар. Ул заманда тулай торакта кизү тору бар иде. Дежурлык көнендә студент укуга бармый, үз этажында тәртип саклый. Радикның тәүфиксыз кызлар кыланмышыннан түземе төкәнгән көн минем кизү торган көнемә туры килде. Тулай торак уку бинасы белән рәттән генә иде. Дәресләр башланып бер сәгать үтмәде, без яшәгән катның ишегеннән бите, муены канга баткан, изүе йыртылган Менәүәрә килеп керде. «Ни булды?» дигән соравыма каршы кулын гына селтәде дә бүлмәсенә кереп бикләнде. 5 минут үтмәгәндер, төбе тамыры белән өзелгән күлмәк җиңен кулына тотып, чәче башы тузган, күзләре акайган Маша пәйда булды. Мин мондый вакыйга борылышыннан имәнеп, кемнәр изә буларны берәмләп дип, Машага сораулы карашымны төбәдем. Коридорда бер үзем генә басып торсам да, күплек санда еракка җибәреп, «Да пошли вы все на...» дип сүгенеп,
ул да бүлмәсенә кереп чумды. Соңрак тагын да коточкычрак нәрсә күзәттем. Группабызның 5-6 кызы канга баткан аңсыз Оксананы җәймәгә салып, төрле яклап күтәреп алып менделәр. Мин бу хәлдән югалып калдым. Ни булганын берсе әйтми, барда шок хәлендә иде. Соңрак кызлар сөйләгән хикәяттән ис аклым китте. Рус әдәбияты дәресе башлангач, сүз арты сүз китеп, ир-егетләрнең холкы турында сөйләшә башлаганнар. Шунда Оксана: «Ир булсан, нык булсан, суқса тимер өзәрдәй, үзен-үзе яклый алмаган Радик кебек хатынша голубойларны җир йөзендә яшәтмәс идем» дигән. Мөнәвәрә белән Маша һәрвакыттагыча Радик ягына шул ук темага кинаяле пычрак сүзләр ыргытканнар. Шул чак Радик сикереп торганда Оксананы парта арасыннан тартып алып сугып яккан. Ярсып типкәләгән. Аудиториядагы өстәл урындыкларны әйләндереп аткан. Мөнәвәрәнең чәченнән сүрәп йөргән. Машины кул-аякларын кайрып тукмаган, күлмәген ерткалап бетергән. Кызлар да, укытучыбыз Валентина Степановна да Радикны тыярга теләгәннәр. Кая ул, җиңенә ябышкан 3-4 кызны бер селтәнүдә урып бәргән. Алар бу сугыштан җиңел җәрәхәтләр алып кутылучылардан иде. Янына бер кемне якын җибәрмәгән. Күңеленә озак вакыт җыелып килгән рәнҗүне чыгармыйча, ачуын алмыйча дулавыннан туктамаган Радик. Хатын-кызны кыйнау иратны бизәмәсә дә, башкалар ни уйлаганнардыр, мин егетне гаепләмәдем. Аны үзләренә һөҗүм итү дәрәҗәсенә китереп җиткергән өчен бу очракта кызлар гаепле иде. Радикның соң дәрәҗәгә җитеп ярсуында безнең дә гаеп булмый калмагандыр. Кимсетелгән кешенең күңел кичерешләрен тулысынча аңлап җиткермәсәк тә, аралау чарасын табарга тиеш булганбыздыр. Ә вакытында тыелмаган, җәзасыз калган усаллык моны кылучыга кайчандыр бише белән кайтмас дип кем исбатлый ала? Бу хәлләрдән соң Радик укуын ташлады. Ни хикмәттер, Мөнәвәрәдә китеп барды. Тик бу вакыйга кимсетүдән түземе төкәнгән кешенең үзен көч куеп яклый алу мөмкинлеген дә һәр даим искәртеп тора.